Инде зур гыйбадәтләр үтә. Ләкин тормыш дәвам итә. Һәм безнең тормышта дин айга бер, елга бер генә ай булырга тиеш түгел. Хак мөселманның без һәр көнне ураза бәйрәмендә ураза тота торган айда кебек булырга тиеш безнең халәтебез. Һәм безнең бүгенге тема мәчетләр ул безнең рухи маяклар. Безнең динебезнең үзенчәлеге дип әйтергә кирәк, һәм ул иң күркәм якларыннан берсе. Без җылан вакыйгатларда атнага бер генә түгел, елга бер генә түгел, яисә елга ике гает намазына түгел, ә көненә биш тапкыр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең йортларын төзү ул бик мөһим, ләкин бүген без карыйбыз төзү генә түгел, ә аларны терелтү турында. Иң беренче кешеләр өчен төзелгән йорт җирдә ул Бәккәдәге Әл-Хәрам мәчете йорты. Ул турыда безгә килә Гыймран сүрәсе 96 битендә. Беренче йорт икән һәм ул йорт нинди дигән Аллаһ Тәгалә, ул йорт бәрәкәтле. Бәрәкәтле булгач, анда инде бөтен әйбер арта, бөтен кыйбмәтләр арта. Әлбәттә, моннан калса моныкы да арта. Ләкин шуңа күрә Әл-Хәрам территориясе ул инде анда тыелган начар гамәлләр кылу, гөнаһлар кылу, начар гамәлләр кылудан. Һәм анда изге гамәлләр күп тапкыр арта. Кем анда бара, беләсез, инде 101 намаз, бер намаз алыштырмый, 100 100 мең намазны укымый калган. Ул аның савабы 100 мең намаз каты булган. Савабы арта, бәрәкәте арта. Һәм бу йорт галәмнәргә Худән лил галәмин. Ул инде галәмнәр өчен күрсәтмә дип инде яисә маяк килеп чыга. Анда карап без намаз укыйбыз, биш тапкыр намазны. Пәйгамбәребез саллаллаһу вакытында башта укыганнар инде Әл-Әкъса ягына карап укыганнар. Ләкин Аллаһның әмере, Аллаһта күргән пәйгамбәребезнең омтылганын, Мәккәгә карап укысы килгәнен һәм инде юнәлеш үзгәрткән һәм кыйбла ягъни юнәлеш кайда карап без намаз укыйбыз, гыйбадәт кылабыз, үзгәрткән Мәккә шәһәренә, Әл-Хәрам мәчетенә. Һәм бу беренче Аллаһ Тәгалә әйтә икән, без ышандырабыз, беренче йорт яши өчен түгел, ә Аллаһ Тәгаләгә табыну өчен. Һәм шуннан башлап, инде без белгән кем төзегән беренче бу йортны, анда инде төрле риваятлар буенча Адәм галәйһиссәлам яисә аның улы төзегән дигән риваятлар бар. Ләкин Коръәндә төгәл килә торган информация безнең өчен һәм иң мөһиме аны инде без белә торган рәвештә төзегән Ибраһим галәйһиссәлам үзенең малае Исмәгыйль галәйһиссәлам белән. Һәм ул турыда Бакара сүрәсе 123 нче аятында килә. Алар күтәр Аллаһ күрсәткән җирдә аларның Аллаһтан әмерен үтәп, алар күтәрәләр йорт. Аллаһтан табына торган йортны, Аллаһтан йортын. Бу көндә дә анда без барабыз, хаҗга алып торган җир шушы болай да алар төзелгән йорт. Һәм алар безнең өчен бик мөһим. Алар ничек төзегәннәр? Алар Аллаһтан әмер үтәп, Аллаһ ризалыгы өчен төзегәннәр һәм сораганнар соңыннан, Раббана тәкаббал минна иннәкә антас сәмиул галим. Бу инде билгеле дога, ләкин ул аның мәгънәсе шушыннан башланган. Алар эшләгәннәр изге эш, гомумән эшләгәннәр үзләре теләп түгел, Аллаһтан әмерен үтәп, Аллаһтан ризалыгы өчен, ләкин барыбер изге эшләдек дип кенә инде уйламаганнар, без изге эшләгәч, мәҗбүри рәвештә Аллаһтан кабул итергә тиеш дип түгел, һәрвакыт Аллаһтан сораганнар. Нинди гыйбадәт тә кылмаслар, шул сәбәптән төзегәннәр Аллаһтан йортын һәм төзегән һәм сораганнар кабул итүен. Һәм безнең өчен бу бик зур мисал. Нинди генә гамәл кылмасак, ничек кенә уразалар тотмасак та, ул автомат рәвештә кабул булмый. Һәм җәннәткә дә Аллаһ Тәгаләнең коллары керә, бәлки фәкать аның рәхмәте белән генә. Мин шундый гамәлләр мәчетләр төздем, мәчетләрне терелттем, уразалар күп тоттым. Һәр көн ураза тотсаң да, фәкать Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы, аның рәхмәте белән генә без керәбез җәннәтләргә. Шуңа күрә Безнең культура булырга тиеш инде һәрвакыт уйламыйча да ниндидер гамәл кылабыз икән, Аллаһтан кабул итүен сорау. Аллаһ Тәгалә кабул итәргә мөмкин, кабул итмәскә мөмкин, нинди генә изге гамәл булуына карамастан. Һәм шул вакыттан бирле Ибраһим галәйһиссәлам төзегәннән бирле һәм Аллаһтан әмер үтәп, Аллаһтан әмер үтәп, Аллаһның йортына Ибраһим галәйһиссәлам чакырган кешеләрне, ул әйткән, уйлап тора, Аллаһтан әмер булгач чакырырга. Мин бит кеше, минем тавышым ерак ишетелми, ди. Ләкин Аллаһ Тәгалә аңа әйткән, Синең эшең чакыру, Аллаһ Тәгалә әмерен үтәү. Шуңа күрә без, безнең өчен дә бу мисал уйларга кирәк түгел, Аллаһ Тәгалә нәрсәне булдыра алмас кебек килеп чыга. Ул аңа әмер кушкан икән, үтәр, безгә дә әмер кушкан икән, без аны үтәргә тиеш. Ә ничек аны үтәве, нинди нәтиҗә буласы Аллаһ Тәгалә кулында. Ибраһим галәйһиссәлам чакыруы ул. Ул кеше кебек бит, гади кеше чакырган, булдырган хәтле кычкырып, ләкин Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән аның тавышын җиткергән дөньядагы бөтен җирләргә. Менә безнең җирлеккә дә ул килеп җиткән, аның әйткән сүзләре, чакырулары һәм без иң ерак җирләрдән берсе бүгенге көндә Мәккәдән. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең әмере үтәп Ибраһим галәйһиссәлам чакырган. Шуннан соң инде бөтен халык килгән хаҗ кылырга, изге йортны зиярат кылырга. Һәм ул диннең турында информация безгә дә килеп җиткән, без дә йөрибез хаҗларга һәм умраларга, Аллаһтан әмерен үтәп. Һәм шуннан башлап безнең пәйгамбәребез вакытында иң беренче ул пәйгамбәребез дә кайда барса, мәчет төзергә кушкан булган, иң беренче мәчет Мәдинәдә шулай ук төзелгән, иң беренче пәйгамбәребез килүгә Мәдинәгә иң зур эш булган аның мәчет мәчет күтәрү. Ул мәчеттә янында торган да инде һәм шунда ук гыйбадәт кылган. Һәм безнең өчен мисал, ул вакытта башлап мәчетләр гомумән алай булмаган, гыйбадәт кылганнар мәчеттә һәм киткәннәр бүтән җирдә үзләренең эшләрен хәл итәргә. Әлбәттә, сәүдә, турыдан-туры сәүдә мәчеттә тыелган, ләкин ниндидер сораулар буенча сөйләшү бер дә гөнаһ түгел, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне карасак, алар һәрвакыт мәчеткә җыелып, Үзләренең сорауларын хәл итә торган булганнар. Әлбәттә, дөньяви сорауларын да, дини генә түгел. Чөнки ислам динендә дин белән тормыш аерым түгел. Без һәр эшне эшләгәндә, дингә туры киләме, юкмы, яисә өйрәнәбез икән, яисә шәхси тормышыбызны, личный, личный жизнь дип әйтик инде, сораулар булса да, яисә эшебездә инде сорау булса да, без бу һәрвакыт карарга тиеш, дингә туры киләме, Аллаһ Тәгалә бу бу гамәлне риза буламы? Әлбәттә, аны сорар өчен һәм аңа җавап бирер өчен мәчет иң күркәм җир. Аллаһның йорты һәм чөнки безнең һәр изге гамәлебез, аның ризалыгына ирешкән гамәлләр, алар гыйбадәт. Шуңа күрә бер мисал алып, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытыннан без җыелырга тырышырга тиеш инде бөтен сорауларыбызны хәл итәргә мәчеткә җыелырга. Чөнки иманлы кешеләр бергә җыелып хәл итсәләр, анда яңа горизонтлар ачыла дип әйтергә кирәк безнең өчен. Әгәр дә Аллаһның йортын хөрмәт итмичә бүтән җирдә җыелабыз икән, без бүтән җирдә Бүтән җиргә тарала безнең бөтен энергиябез, ниятләребез һәм изге гамәлләребез тарала. Һәм алар кабул буламы юкмы, аның инде чамасы бер чама гына килеп чыга. Һәм мәчетләрне төзү бик мөһим, шуннан тугры хәлифләр чорында да анда инде яңа шәһәрләр сала башлаганнар мөселманнар. Һәм яңа шәһәр салганда иң беренче сала башлаганнар инде нигезен мәчетне. Һәм мәчет булган инде үзәге шәһәрнең. Үзәге. Аларны сорап йөрмәгәннәр, мәчет кая төзергә дип һәм хәлифләр диннән ерак рәислар да тора бара. Ләкин алар аңлаганнар мәчетнең мөһимен һәм барыбер төзегәннәр. Үзләре диннән ерагайсалар да, күңелләрен аңлаганнар, фикер иманнары беркая да китмәгән. Алар барыбер төзегән булганнар иң беренче мәчет. Үзләре диннән ерагайсалар. Һәм мәчет төзү ул бик изге эш булса да, аның иң тагын да мөһиме, ул здание булып кына калырга тиеш түгел. Чөнки ул турыда безнең бар Тәүбә сүрәсендә 18 аяты, анда вакытында аңлата, кемнәр ул мәчетләрне торгызучы, терелтүчеләр, торгызучы, терелтүчеләр. Алар Аллаһтан, Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китергән кешеләр. Һәм намаз укый торган кешеләр, зәкят түли торган кешеләр. Һәм бер Аллаһтан гына курка торган кешеләр. Соңгысы аның бигрәк тә мөһим. Без бүгенге көндә кемнән генә курыкмыйбыз, Аллаһтан куркабыз. Кайчагында куркабыз, бик без теге гөнаһларыбыз китереп терәгәч, сизәбез, арта китте ахрысы дип һәм без курка башлыйбыз. Ләкин мәчетне торгызучылар болар шундыйлар, терелтүчеләр, алар бер Аллаһтан гына курка, бүтән башка бер кешедән дә курыкмый, бер әйбердән дә курыкмый. Чөнки алар ышаналар, җавап бирәсе бар кеше алдында түгел, кыямәт көнендә җавап бирәсегә кирәк була Аллаһ Тәгалә каршысында. Шуңа күрә уза тотмаска да справканы кешедән озаграк алырга була, ләкин бит җавап биргәндә справка кеше карап караучы кеше булмый. Һәм әгәр дә без мәчеткә киләсе урынга бүтән җиргә барабыз икән, Ниндидер кешедән куркып яисә инде эш бик мөһим кебек күренеп, намазга барасы урынга ул җиргә барабыз икән, яисә совещание каядыр барабыз, ул безнең дини кешеләрне дә чакыралар күп чак, күп вакытта безнең өчен зур фетнә килеп чыга. Бармасаң да начар, барсаң да начар килеп чыга. Чөнки без ул вакытта я намазны калдырырга туры килә, яисә мәчет урынына шунда бер бүлмәгә кереп укырга туры килә. Фетнә, чөнки без Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләгә карата бүтән эшне өстенрәк куябыз, бүтән кешеләрне өстенрәк куябыз. Әлбәттә, без аны сизәбез үзебезнең күңелебез белән. Ләкин менә бу аятка туры килеп бетмибез. Чөнки без куркабыз, бер вакытта гына түгел, куркабыз төрле ситуацияләрдән, безгә зарар килмәс микән дип. Онытабыз, Аллаһ Тәгалә безне якласа, безгә беркем дә зыян китерә алмас икәнен, һәм Аллаһ Тәгалә безнең ярдәмче булса, безгә беркем дә комачаулый алмаганын. Һәм инде бу турыда хәдисләрдә китереп китсә вакыт булмас, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сүзләре, аңлатулары бу турыда бик мөһим һәм алар бик күп. Бөтенесен китереп бетерерлек түгел. Төп, төп хәдисләрнең бер әйтик инде төркеме, ул инде мәчетләрне күтәрү, мәчетләрне терелтү турында. Болар бик, кайсыберләре бик катгый булырга мөмкин. Иң катгый булмаганнарының берсе, йомшак кабул итәргә, җиңел искә төшерергә. Ул инде Аллаһтан илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, кем дә һәрвакыт мәчеткә йөри икән, ул кеше турында шаһитлек бирегез, ул иманлы кеше дип. Бу бик гади, нәрсәсе бар инде янә бу. Ләкин безнең бүгенге көндә бик мөһим. Бездә мәчеткә йөргән кеше турында әйтәләр, ул инде мәчеткә йөри, ләкин ул шундый, ул инде мәчеткә йөри, ләкин элек шундый булган. Ләкин ул мәчеткә йөргән, аның турында миңа шулай дип әйттеләр. Бу хәдискә туры киләме? Безгә мөһим түгел кеше турында кеше нәрсә әйткәне. Безгә мөһим кеше Аллаһ Тәгалә йортына йөри икән, биш тапкыр намазга, ул иманлы кеше. Бу Аллаһ Тәгаләнең илчесенең сүзләре. Безгә бүтән кеше сүзе мөһим түгел. Кайда йөргән? Ислам динендә шпионлык итү, кешене тикшерү, кешене күзләү, Мәчеттә шулай ук үзен ул бик таралган бер кешене икенче кеше күзләү, кулын кая куйды, болай итте. Андый хокук бирелмәгән кешегә. Аллаһ Тәгалә күрүче, бирүче, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр билгеләгән кешеләргә язып баручы, кыямәт көнендә һәр кеше үзе җавап бирәчәк. Икенче кешегә андый вазыйфа йөкләнмәгән, кешене тикшереп йөрү. Һәм бу тикшерүнең аның сәбәбе, нияте була әле үзеңнең аклау. Ул мәчеткә йөри, ләкин ул шундый, ә мин мәчеткә йөрим, мин аңа караганда әйбәтрәккә килеп чыга бит, аның ахыр чиктә. Килеп чыга, мәчеткә йөрмәсәң дә әйбәт килеп чыга. Ул турыда катгыйрак хәдис бар, андый очракларда шундый юлга кереп киткән кешеләргә искә төшерергә була. Аллаһтан ишетеп әйткән, кемдә кем азанны ишетеп мәчеткә килми икән, намазга мин аның егетләремне ияртеп, утыннар алып барып, өйләрен яндырып дигән. Бу әйтми, ут төртергә кирәк дигән сүз. Без кайчан да сөйләшәбез, мин сине үтерер идем, бәреп үтерер идем, ачу килгәндә. Без бу инде әйтмибез, буквально смысле, кешене бәреп үтергә җыенабыз. Бу безнең күрсәтә, без нәрсә турында уйлыйбыз, хисләребезне күрсәтә. Бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи да, чөнки ул вакытта да кемдер йөргән мәчеткә, кемдер йөрмәгән. Аларга әле мотивация булсын өчен пәйгамбәр батып та аңарга кайчан тыңлаганнар, кайчан дөньяви эшләр өстенлеккә чыкканнар. Шуңа күрә ул шундый катгый рәвештә китергән. Чөнки кем өчен мәчет соң инде ул? Аллаһтан йорты. Биш тапкыр намаз күп түгел гомумән алганда. Биш тапкыр намаз укып кеше без күрәбез, бик кенә әйбәт яши бу тормышта. Ләкин кайчагында без өстенлек бирәбез. Һәм тагын да катгыйрак по Памир Нарстане бара инде, катгыйрак хәдис, ул инде килә, аның формасы җиңел, ләкин мәгънәсе катгый. Кемдә кем азанны ишетеп, Мәчеткә намазга кермәсә һәм аның сәбәбе аның өчен булмаса, аның намазы кабул булмас дигән хәдис бу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахих хәдисе, аңардан килә, шик юк, шундый информация булган. Ә монда сәбәп алар икәү булмый. Генә сәбәп ул чир яисә курку. Яисә чирдән курку икесе бергә дә килеп чыга. Бүтән вакытта инде сәбәп юк. Булган сәбәпләр алар кеше үзе үзенә торган сәбәпләр. Бу инде кешенең үзе өчен кирәк, Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел. Әгәр дә мәчетләр булмаса да, мәчетләр булып кешеләр килмәсә дә, Аллаһ Тәгалә бердән кимчелек килми. Бу безнең өчен сынау гына. Аллаһ Тәгалә карап тора, язып тора, кем йөргән мәчеткә, кем йөрмәгән мәчеткә, кем сынау үткән, кем сынау үтмәгән. Һәм мәчеткә хөрмәт турында бик күркәм хәдисләрнең берсе, анысы инде мотивационный, яхшы якка таба өнди, куркыту һәм кайда куркыту, кайда яхшылыкка өндәү. Ул инде җиде кеше бар, җиде төркем кешеләр бар, кемнәрне Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә үзенең күләгәсендә, күләгәсенә урнаштырыр. Күләгә анда була берәү генә, бүтән күләгә булмый, агач күләгәсе дә бер күләгә дә булмаячак, бөтен кеше җыелган кояшта, кызуда. Һәм инде Бер генә күләгә, Аллаһтан үзенең күләгәсе. Һәм ул күләгәдә кем булачак? Җиде кешенең берсе. Ул инде Йөрәге белән мәчеткә тартылган кеше. Чөнки йөрәге белән мәчеткә тартылган кеше икән, ул инде барган, бармаскамы дип уйламый. Әгәр дә без күрәбез, үзе хәзер егетләрнең инде ир-атларның булганы бардыр, бик каты гашыйк булу, кемнедер бик каты яратса кеше, без инде хатын-кызлар яратырга тиеш, ярата икән, аңарга бер киртә дә юк. Ул инде сөеклем дип чит шәһәргә дә чыгып чаба, икенче елга да чыгып чаба, аңарга бер бернинди дә юк, аңарга проблема юк. Алайса киләсең юк, ничек инде килмим. Ничек инде бар, бөтен акчасын тотып бетерә. Һәм без тормышта күрәбез, кайсы кайчагында үзенең гомерендә дә мисал кайсы кеше шул бер кешегә, бер кешенең үзе бер кешене бик каты ярату аркасында. Әгәр дә кеше Аллаһтан чын ярату белән ярата икән, Аллаһтан йортына килмәскә аңарга бер сәбәп тә булмый. Һәм тагын хәдисне китереп китәсе килә, ул безнең вакытта киң таралган бер күренешкә җавап рәвешендә Аллаһтан илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, Аллаһ Тәгаләнең колларына, кол хатыннарына мәчеткә баруны тыймагыз дигән. Бу рабыйным Аллаһ запрещайте посещать мечеть дип атала. Бу көндә ул киң таралган безнең Коръәндә әлбәттә килә, ир-атның дәрәҗәсе турында дәрәҗәне дөрес аңларга ул җаваплылык. Аллаһ Тәгалә өстен куйган ир-атларны һәм алар җаваплы хатын-кызларга. Ләкин хатын-кызларны мәчеткә йөрүдән тыегыз димәк, әгәр дә урын юк икән, без аларны җомга намазына чакырмыйбыз, чөнки безнең урын юк. Ләкин гомумән алганда мәчеткә барам дигән хатынга ул инде бизәм ясам җырга чыгып китәргә тиеш түгел, юлда берәрсен эләктереп кайтам дип инде. Яисә аның нияте булырга тиеш, шулай благовониеләрне хуш сипмичә генә мәчеткә Аллаһ Тәгалә ризалыгына барып кайту. Шуңа күрә аларны ул вакытта тыярга кирәк түгел. Һәм инде без аңларга тиеш, әгәр дә мәчеткә кушкан булсалар, биш тапкыр намазга йөрергә хатын-кызларга, безнең мәчетләребез биш вакыт намазга керерлек булмас иде. Һәм безнең мәчет шәһәрдә булыр иде, 15 мәчет түгел, 16 мәчет түгел. Безнең мәхәллә шәһәрдә булыр 50-100 мәчет булыр иде, һәм алар һәрвакыт тулы булыр иде, әгәр дә хатын-кызларга кушылган булса, йөрергә мәчетләргә. Чөнки алар күңелләр белән аңлыйлар, иң мөһиме ирдә түгел, Эштә түгел, балаларда түгел, иң мөһиме Аллаһтан ризалыгы. Хаҗга барсак та без кайчан күрәбез без палаткада ятабыз, каядыр чакырсалар безне, инде хатын-кызлар сумкаларын тотып чыгып тезелеп баскан балалар. Шуңа күрә бу хәдисне тора кирәк түгел. Һәм инде тәмамлап әйтәсе килә бер мисал. Мин әйткән сүзләр алар бит теория кебек, ә сез уйларга мөмкин, ә бармы соң андый кешеләр? Мин үземне алай китерә алмыйм мисал итеп, чөнки үземдә гөнаһлар җитәрлек. Монда китерә алабыз күркәмрәк мисалларны. Ул инде табигиннәр чорыннан иң күркәм табигиннәрнең берсе Сәгыйд ибн Мусаиб. Ул булган иң күркәм табигиннәрнең берсе. Ул яшәгән бит инде сәхабәләр радиаллаһу яшәгәндә шуңа күрә ул табигин килеп чыга ул. Ул Гомәр радиаллаһу вакытында да яшәгән, бәләкәй чагында күргән, тыңлаган, ишеткән. Тугры хәлифне, икенче тугры хәлифне. Һәм ул шундый белемле булган, бөтен әйберне яттан белгән. Монда Коръән турында сүз дә калган китаплар да бөтен белемне яттан белгән һәм шундый булган, шундый зур дәрәҗәле сахабалар Ибн Умар кебек, Умарның малае кебек сахабалар да аны радиаллаһу алар җибәрә торган булганнар фикх мәсьәләләре буенча аның янына. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрмәгән, ләкин ул хөкемне, бөтен хөкемнәрне яттан белгән, әйбәт белгән. Шуңа күрә аның дәрәҗәсе бик зур. Һәм ул нәрсә дигән? Кемдә кем мәчеттә утыра, ул Аллаһ Тәгаләнең җәмәгатендә утыра. Аллаһ Тәгалә бергә утыра дигән хөкем чыга инде. Әлбәттә, Аллаһ та утыра да, басып тора дип әйтмибез. Бу фигуральное выражение. Аңлар өчен, син буласың Аллаһ Тәгаләнең җәмәгатендә мәчеттә булсаң. Аның бит дәрәҗәсе күпме. Һәм ул үзе, без күп вакытта өндибез, үзебез эшләмибез. Ул үзе, үзе турында әйтә торган булган, мактан түгел. Ул вакытта мактан түгел, бу инде кирәк мотивация өчен кешеләргә ул әйтә торган булган, 40 ел буе, ул 80 елга кадәр яшәгән, 80 яшькә кадәр яшәгән, 40 ел буе бер бөтен намазны җәмәгать белән, җәмәгать белән укыды мәчеттә. Бу сәлам инде кемнәр икенче җәмәгать белән укырга ярата. Ул инде ул вакытта икенче җәмәгать турында хәдисләр юк, чөнки икенче җәмәгать белән укырга сәхабәләрнең, радиаллаһу анһу, һәм табигыйннәрнең башларына килә алмаганнар. Икенче җәмәгать белән килеп укырга мәчеттә. Ул инде күз алдына китерә алмый торган инде юньсезлек булган инде. Шуңа күрә аның турында әлбәттә хәдисләр юк. Кайсы бер бер турында очевидно дип әйтергә кирәк. Әйбәт. Ул инде аерым җәмәгать белән укымаган, ул укыган төп җәмәгать белән 40 ел буе берсенә калдырмаган. Һәм әйткән, тагын 30 ел буе, арттырып әйтмәгән, арттырып алдап кешеләрне 40 ел буе шулай. 30 ел буе шуларның Аермасы бәләкәй генә булса да бар. Азанны мин мәчеттә тыңлыйдыр дигән. Бу инде килеп әйтәм, алданрак без. Кемдер уйларга мөмкин, бу кеше монах булгандыр дип, инде мәчеттән чыкмыйдыр, аунагандыр мәчеттә, аңарга җиңел дип. Ләкин ул бик уникальный кеше булган, үзенчәлекле. Ул әйткән нәрсә дип? Кемдә кем яхшылык яхшы гамәл түгел, кемдә кем яратмый үз кулы белән, хәләл юл белән үзенә мал эшләүне. Бу бер дә хәерле гамәл түгел дигән. Андый кешене әгәр дә гыйлем гыйбадәттә генә яратмый, үзе гамәл кәсеп кылып, хәләл мал, хәләл юл белән мал табуны. Һәм үзе сәүдә белән шөгыльләнгән, һәм аның үзенчәлеге шунда булган, сәүдә белән шөгыльләнгән, һәм ул менә үзенә бер кешедән дә, ул вакытта дәүләттән дә бирә торган булганнар инде, кешедән дә, дәүләттән дә бер дирхам да алмаган. Үзе ике кулы белән эшләп ала торган булган акчаны сәүдә белән шөгыльләнеп. Шуңа күрә бер дә акланып булмаска мөмкин, шундый зур дәрәҗәдәге кеше үзе сәүдә белән шөгыльләнгән, 40 ел буе бөтен намазларын укыган җәмәгать белән мәчеттә һәм 80 елга кадәр яшәгән, алдан үлеп китмәгән. Шуңа күрә бу безнең өчен бик зур мисал, күркәм мисал. Әлбәттә, аны Аллаһ яраткан, сәүдәсе дә бик яхшы барган. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә сөйләгәннәрне дөрес кабул итеп, Аллаһның әмерләрен дөрес аңлап, тормышында дөрес кулланып, күркәм мисалларга игътибар итеп, аларга безгә омтылып, омтылсак Аллаһ юлларына, юлларын безгә ачуына ышанып, Аллаһтан насыйп итсен безгә күркәм дини тормыш белән яшәп, Аллаһтан йортларын зурлап, Аллаһтан йортларын төзүчеләрдән булырга Аллаһ насыйп итсен. Шундый зур җәмәгать белән җыелган кебек Аллаһ насыйп итсен. Кыямәт көнендә аның җәннәтләрендә җыелырга, кыямәт көненнән соң кыямәт көнендә җәннәтләрендә җыелырга.